Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Ләйсән Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яшьләрне берләштерүче проектлар үз тамашачыларын җыя. Әлмәттә тхэквондо турниры узды. Җиңел канатлар Урам театры киләсе сезонга кадәр саубуллашты. Инвестор булырга һәм акча эшләргә теләгән Әлмәт егете акчаларыннан колак каккан. Әлмәт полиция бүлеге хәбәр иткәнчә, зыян күрүче аферистларга ышанып 212 мең сум акчасын югалта. Узган елның февралендә билгесез зат аңа шалтыратып инвестицияләр аша акча эшләргә тәкъдим итә. Моның өчен 12 мең сум акча кертергә кирәклеген аңлата. Ират тәкъдим белән кызыксына һәм акчаны тиз арада кушкан счетка күчерә. Бер атнадан соң аннан тагын 200 мең сорыйлар. Зыян күрүченең акчасы булмый һәм ул озак уйлап тормыйча кредит картасыннан файдалана. Вәгъдә ителгән табыш килми, банк учреждениесе алдында булган бурыч турында бөтенләй оныта. Агымдагы елның ноябрь башында кредиторлар үзләре турында искәртеп иратка шалтырата. Түләттерү бүлеге хезмәткәрләре кредит бурычын кыска вакыт эчендә түләп бетерүләрен таләп итә. Аптыраган ир ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Тикшерү бара. 11-13 ноябрьдә Юность балалар сәламәтләндерү лагерында Strike Fest «Я выбираю счастье, мин бәхет сойлыйм» форумы узды. Анда 250-гә якын район һәм шәһәр яшьләре катнашты. 14 яшьтән 35 яшькәчә эшләүче яшьләр, студентлар, авыл яшьләре һәм мәктәп укучылары катнашкан чара республиканың яшьләр министрлыгы ярдәмендә мөмкин булды. Рина Хәсән шуны дәвам итә. Мин бәхет сойлым форумы Strike Fest форматында оештырылган катнашучылар үзләренең бәхетләренә омтылып, 10 баскыч уза һәм 10 очконда җыйганнар гына үзләре белән гармониягә ирешә алачак. Начинай. Мин бәхет сойлым форумы яшьләргә яңа гадәтләр, менталь стратегияләр, психик сәламәтлекне саклау максатыннан үз-үзеңне тотышны үзгәртү өчен ярдәм итү өчен оештырыла. Җылы ярдәм һәм игелек мәйданчыгында һәр катнашучы яңа нәрсәне сынап карый, үз тәҗрибәсен яңарта һәм яңа тышкы шартларда яшәргә, тормышының барлык өлкәләрендә шәхси стратегияләрен булдыру мөмкинлеген бүләк итә. Форум бу алымнарны таратырга һәм ярдәмчел мөхит булдырырга теләгән яшьләрне берләштерүне күз алдында тота. Основная задача, конечно, погрузиться, да, вот в этот аспект счастья. Что такое для тебя счастье? Понимание. Төп максат синең өчен бәхет нәрсә, ул синең өчен нәрсә өстенлекле икәнне аңлау. Гаиләме, үз-үзеңне үстерүме, сәламәтлекме, нәрсә ул бәхет? Монда иң мөһиме үз ресурсыңны табу, ресурста булу, бу ресурс торышын саклау. Һәм минемчә бәхетле булу һәм бәхетне әйләнә-тирә мөхит белән уртаклашу. И я думаю, что быть счастливым и делиться счастьем со всеми окружающими. Уңай үзгәрешләр потенциалын тудыру тәҗрибәле психологлар һәм модераторлар белән берлектә эшләүне күз алдында тота. Мин активист. Мин яратам шундый движухаларны, кешеләр белән сөйләшергә. Шуңа монда кирдем. Форум бигрәк шәп. Монда күп кеше, күп төрле кеше. Алар бөтенесе кызык. Шәп психологлар, спикерлар. Тәмле ашаталар. Реаль вакыт режимында яңа позитив ышаныч коммуникация культурасы, нәтиҗәле диалог һәм уртак карарлар кабул итү тәҗрибәсе формалашты. Һәр катнашучы үз нәтиҗәсен алды. Проект нәтиҗәләре буенча эмоциональ мөхитне алга таба төзәтү өчен кулланырга мөмкин булган чек-лист, шулай ук эмоциональ халәт ресурсын саклау өчен инструментлар җыелмасы формалашты. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда төрле оешмаларда хезмәт куючы яшьләр командалары арасында КВН уены узды. Уен коррупциягә каршы көрәш айлыгы кысаларында оештырылган иде. Анда 18 яшьтән 35 яшькә кадәр тапкыр җитез һәм шаян егет-кызлар катнашты. Сегодняшняя игра посвящена Международному дню борьбы против коррупции. Ее тема вечером деньги, утром. Ну и, конечно же, мы начинаем КВН! Ярышларның беренче өлешендә командалар визит карточкасын күрсәтте. Әми үзенчәлекле шәк алып килде. Моның нәрсәсе үзенчәлеклесең? Бәй, күреним әле. Менә кара, кичәге аштан калган шәк ул. Бүгенге кызыклы да мавыктыргыч та булган чарада барысы 5 команда катнаша. Һәр командада 5-6 егет һәм кыз көч сынаша. Мәдәният бүлеге, мәгариф идарәсе, район аграриясе, Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсе активистлары, политехник күллият командалары заманча креатив чыгышларын тәкъдим иттеләр. Һәммәсе дә чараның төп темасын — коррупциягә юл куймауны яктыртты.
Biz yine özümüzün komanda bilen kildik biriге, şunday zor şaraga, yaşlar için KVN Ознакай районында оештырыла, шундай бик күркәм күренеш. Без әле монда ярышта беренче тапкыр гына катнашабыз. Әлбәттә, бераз дулкынланабыз. Үзебезнең җитәкчелеккә шундый мөмкинлек биргән өчен рәхмәт белдерәбез. Алар безгә әзерләнер өчен дә шатлык тудырдылар. Лаеклы чыгыш ясаячакбыз. Выступим достойно. Залда күңелле атмосфера хакимлек итте. Җанатарлар да бик актив булды. Безнең теләкләр җиңеп чыгуга булсын инде бүгенге катнашу. Жюри әгъзалары да үз бурычларын гадел һәм таләпчән башкарды. Айнур Салимов үзе дә КВН командасында уйнаган, 2 тапкыр Татнефть КВН лигасында чемпион булырга да өлгергән. Сегодня Без бүгенге уеннан күп юмор көтәбез. 3 конкурс узачак. Беренчесе визитка, икенчесе разминка, өченчесе өй эше. Юморга һәм командаларның сәхнәдә үз-үзләрен тотышына карап бәя бирәчәкбез. держать себя на сцене. Шараның иганәчеләре Мәгариф идарәсе, Яшьләр үзәге, Балалар иҗаты үзәге, Мэрикей компаниясе региональ директоры. Сәхнәдә осталыкларын күрсәтеп төрле сынаулар аша үткәннән соң КВН җиңүчесе итеп Ознакай нефть һәм газ чыгару идарәсе активистлары командасы танылды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 6 ел элек Әлмәт үзенең Урам театрын булдырды. Нефтчеләр ярдәме белән барлыкка килгән бу коллективны хәзер барлык бәйрәмнәрендә күрергә мөмкин. Күпләр аларның чыгышларын ярата һәм сокланып карый. Җиңел канатлар Урам театры быел Армениягә барып, беренче халыкара фестивальдә уңышлы чыгыш ясады. Моннан тыш калабызда 2нче Бөтен Россия Урам театрлары фестивален оештырып, 180ннән артык төрле шәһәр артистларын җыя алды. Бу һәм башка уңышлары белән җиңел канатлар сезон ябуга багышланган тантанада уртаклашты. Ел сайын 12 ноябрьдә калабызның җиңел канатлар Урам театры сезонын яба 6нчы сезонга йомгак ясап куела торган спектакльне әйдәгез бергәләп карыйк. 6нчы сезон масштаблары зураю һәм үзлексез эш белән хәтергә кереп кала. Сезон ябылыр алдыннан Урам театры труппасы Ля Луна спектаклен уйнады. 7 ачык төсләр катнашмасы белән үрелеп барган уен истә калырлык шоу булды. Тантанада иң актив артистлар һәм оештыручыларны бүләкләүдә булды. Аларга рәхмәт хатлары һәм чәчәкләр тапшырылды. Бәйрәм булгач, гадәти булмаган тортка да урын табылды. Бүгенге шундый мероприятиедә без беренче тапкыр. Безгә бик нык ошады. Артистлар бик шәп уйныйлар. Ошады, бик матур, бик артистична дип әйтик инде. Һәм инде алар бәләкәйләр өчен дә бик кызык, һәм дә инде өлкән яшьтәгеләргә дә бик карарга кызык иттереп куйдылар үзләренең тамашаларын. 24 декабрьдә Әлмәт урамнарында җиңел канатлар артистлары яңа ел мөгъҗизасына чумдырачак. Ә яңа сезонда калабызның Урам театры 2нче халыкара чарада катнашачак. Без киләсе елга Нәүрүз фестиваленә әзерләнәбез. Шул фестиваль Казанда үткәрелә, международный фестиваль тюрк театрлар. 8-12 декабрьдә Нефтче мәдәният сараенда Браво Альметьевск балалар һәм яшүсмерләр иҗатының 2нче бәйгесе узачак. Теләге булган 5 яшьтән 25 яшькәчә әлмәтлеләр хореография, вокал һәм оригиналь жанрда катнашу өчен заявка калдыра ала. Гаризалар 20 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Әлмәттә тхэквондо буенча Әлмәт районы турниры узды. Ел сайын узучы ачык ярышларда Зәй, Яршаллы, Кама Аланы, Түбән Кама, Алабуга, Менделеевск, Питрәч районы һәм Ижау шәһәре Удмуртия командалары катнашты. Анда 34 комплект бүләк уйнатылды. Узган елда катнашучылар саны 200-гә якын иде. 2022 елда Иделбой федераль округының 2 зур турниры бер көндә төрле шәһәрләрдә узу сәбәпле быел Әлмәттә 150 спортчы көч сынаша. Ярышларда Татарстан Республикасының иң яхшы тхэквондочылары катнашу әлеге спорт түренең популярлыгы арта баруын күрсәтә. 1-3 урын алучылар республика күләмендә нәтиҗәләр күрсәтеп, ил күләмендә чыгыш ясаячак. Есть электронная система, которая на мониторе показывает баллы. Мониторда баллар күрсәтүче электрон система бар. Спортчыларның һәркемнең электрон ыек башлары бар. Алар жилетка эләгәләр һәм система спортчы ничә балл алганын күрсәтә. Башына эләксә 3 балл, корпуска эләккән өчен 2 балл ала. То, естественно, оценивается в голову 3 балла, 2 балла в корпус. Җиңүчеләр исеме өчен көрәшләрдә 2013, 2014, 2011, 2012, 2008, 2009 елларда туган малайлар һәм кызлар катнашты. Я занимаюсь тэквондо уже как 3 года. Чем мне нравится тэквондо? Тем, что это очень красивый вид спорта. Он очень огромный. Здесь можно кубки получать и медали. Мне это нравится.
Әлмәтне Равшан Уренбоев та шөгыльләнүче спортчылар тәкъдим итте. Алар 3 алтын, 2 көмеш һәм 6 бронза медаль яулады. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бүгінгі шығарылыштан менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.